Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Türlü tübeklerde yaşavçı halkımız tırmışında hem yaşayışındaki vakıgalar hem şıraşular bilen tanıştırığımızın devam etəbiz. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Damir Yusupov'un kukragın tağın bir orden bizi. Өзінің батырлығы білән, қиюлығы білән, айық ақылы білән, һәм қарар қабул ите білуі білән біздің яшьләребезгә үрнәк мисал булып тора. Оренбург өлкәсе Аккалфак оешмасының құрылтайы. Bir türlü sistemli iş alıp barıga kirek şu tatar tilin saqlap, üstürüde, balalarga singdirüde, tatarlıqны bitirmeske. Ул ярты гомерен татар телен укытуга багышлый. Onun 90 yaşı tuluğu avul için big zor bayram. Абытай авылында әдәби кунакхана. Tatar avullarında, karurman işlerinde milletin ruhu saklana. Nur театры Минзеледе дә бар. 2001 елда театр группасы оештырып җибәрдем дә мен, һәм 2007 елда безгә халык театры исеме бирделәр. Тапшыруыбыз ахырында Көрәшчеләр сәхифәсе. Bu урында алкышлап батырлар булдырасыз, әфәрин дип кычкырасы килә. Милләттәшебез Дамир Юсупов хакында хәзер белмәгән кеше юктыр. Аның батырлыгын да югары бәяләделәр. Россия каһарманы исемен алган ышучы күкрәгендә хәзер Аль-Фахр төп мөселман ордены да бар. Әлеге хакта Мәскәүдәге үз хәбәрчеләребез видео язмасында. За мужество и героизм, проявленные при исполнении служебного долга в экстремальных условиях, звание Героя Российской Федерации присвоено Юсупову Дамиру Касимовичу. Ышкышны тиз арада шассисыз җиргә утырта алган һәм 233 кешенең гомерен саклап калган Дамир Юсупов белән аның хезмәттәше Георгий Мурзин бүләкләүдән соң безнең хәбәрчеләребез белән дә очраштылар. Конечно, эмоции переполняют. Такая большая гордость и честь получить столь высокую награду из рук президента Российской Федерации. Находилось в зале очень много замечательных людей, познакомились. Как я уже говорил, это награда не только моя, это награда большого количества людей. Тех, кто нас подготовил, тех, кто нас поддерживал, кто нас помогал. После награждения я вообще, в принципе, очень рад за тот день, за 15 число, что все смогли выжить в первую очередь. И что какой-то определенный, даже колоссальный, наверное, процент везения был в этой ситуации. Я просто рад, что все мы остались в живых. Собственно, это для меня самая ценная награда. Милләттәшебез Дамир Юсуповның батырлыгын Россия мөселманнар диния нәзарәте дә югары бәяләде. Ул мөфтият шурасының Аль-Фахр ордены белән бүләкләнә. Аны мөфти шейх Равил Гайнетдин Мәскәүнең Җәмигъ мәчетендә тапшырды. Дамир Касым оглы үзенең батырлыгы белән, кыюлыгы белән, айык акылы белән һәм қарар қабул ите білуі білән біздің яшьләребезгә үрнәк мисал булып тора. Шуның өчен Россия мусульманнары исеменнән без аны югары бүләк белән бүләкләдек. Әлеге татар егете хакында халкыбыз горурланып сөйли. Хәбәрчебез Дина Газалиева белән әңгәмә вакытында ул үзенең Казанга ешрак кайту теләге турында сөйләде. Иң мөһиме, ул татар булуы белән горур. Я чистокровный татарин, у меня папа, мама татары, родственники все татары у нас. Поэтому и в Казани я много раз бывал, интересовался историей Татарстана. Мало того, живя в городе Сызрани, до поступления в летное училище, также был участником национальной культурной автономии татар города Сызрань, где мы также проводили мероприятия, сабантуи. Шулай кыска вакыт эчендә бөтен илгә танылуы аның өчен гадәти хәл түгел әлбәттә. Ул бик тыйнак. Үзенең намуслы эшүче эшен дәвам итәргә тели. Иленә бик рәхмәтле. Ләйсәнә Сыдырдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Оренбург җирлегендәге татар хатын-кызлары Аккалфак иҗтимагый оешмасы милләттәшләребезне 4нче кырылтайга җыйды. Чираттагы форум гаилә, яшьләр, яшь буынны тәрбияләү ысуллары дигән темага багышланды. Әхлак тәрбиясе турында фикер алышу төп юнәлешләрнең берсе булды. Форумда махсус чакырылган мәртәбәле кунаклар, дин әһелләре бар иде. Шәһәрнең зур чаралары оештырыла торган Оренбург татар театрында өлкәнең төрле районнарыннан килгән делегатлар катнашты. Үткәннәргә йомгак, киләчәккә планнар. Оренбургдан Фируза Әбсәләмова репортажы.
Бұл ұйышманың 2019 елдағы йомғақлау жиылышы. Жиында Оренбур шәрінен, өлкәнең район һәм ауылларынан келген 150 милләттәшебез катнашты. Форумның төп максаты да милли аңны үстерү һәм аны башкаларга җиткерү. Бүгенге көндә өлкәнең 16 районында ак-калфак оешмалары эшли. Барысы да бик актив. Форумда қонақлар да катнашты. Хатын-кызларны мөфти Әлфит хәзрәт Шәрипов сәламләп, кырылтай эшләрендә уңышлар теләде. Вице-губернатор Олег Димов безнең яңа сайланган өлкә хөкүмәтендә дә татар хатын-кызлары бар дип ассызыклап үтте. Шулай да чираттагы кырылтайның үзенчәлеге Казан, Оренбур, Уфа ясалыгында татар гаиләсе модели. Татар җәмгыятендә һәм гаиләдә хатын-кызларның урыны, дин һәм тарих. Әлеге темаларга фикер алышуларда бөтен дөнья татар хатын-кызлары Ак-Калфак оешмасы рәисе Кадрия Идрисова, күп тарихи китаплар авторы Фаузия Бәйрәмова һәм өлкәнең төрле районнарыннан килгән хатын-кызлар катнашты. Язучы Фаузия Бәйрәмова үз чыгышында хатын-кызларны Оренбур төбәгенең бай тарихы белән олы шәхесләрен тирәнрәк өйрәнергә өндәде. 20-нче гасыр башындагы алтын мирасыбыз ул Дәртмән, Риза Фәхретдинов, Хөсәйновлар. Һәм безнең 90-нчы еллардагы алтын мирасыбыз ул Мәдинә Барахимкулова. Һәм бүгенге көндәге алтын мирасыбыз менә шушы хатын-кызлар. Тарих темасын дәвам итеп, педагогика фәннәре кандидаты Әлфия Абдулхаликова мәрхәмәтле татар сәүдәгәрләренең эшләре, шул исәптән Рәмиевлар Дәртмән турында да кызыклы чыгыш ясады. Үрнәк оешмалар бар. 14 ел дәвамында Оренбурда бердәмлек өлкә мусулман хатын-кызлары оешмасы эшләп килә. Безнең инде төп максатыбыз укыту һәм дә ярдәм итү Оренбур өлкәсенең эчендә түгел, һәм дә авылларыбызда. Татар хатын-кызлар оешмасы алдында күтәрергә теләгән мәсьәләләрнең актуальлеге хакында шик юк. Тик яшьләр белән балаларның телне начар белүләре зур проблема булып тора. Кабатламый тарих хаталарын мин сүземне әйттем. Язмышыбыз үзебездән тора, татарларым. Оешма филиалларының иң активлары Әсәкәй районының татар авылларында эшләп килә. Иң зур делегацияләрнең берсе дә алар иде. Бер төрле системный эш алып барырга кирәк, шушы татар телен саклап үстерүдә, балаларга сеңдерүдә, татарлыкны бетермәскә. Файдагы күргәзмәдә дә җирле татар гаиләләренең шөгыльләрен күрергә мөмкин иде. Беренче чиратта ул татар халык ашлары, кул эшләре, кием элементлары. Оренбур җирлегендәге татар гаиләсе модуль кысаларында 4 гаилә чакырылу иде. Аларның һәрберсе үзенчәлекле һәм өлкәдә дә билгеле. Тайгузиннар галимнәрне үстергән гаилә, Искандаровлар төбәк тарихы турында китаплар авторы, Садыковлар татар телен өйрәтүдә белем бирүчеләр, Кутуевлар 6 малай тәрбияләүче имам гаиләсе. Төбәктәге мин аша сау сорамда әгәр минем кевне белеп торырсыз, ул бит татар иде. Ак-калфаклыларны җитәкләүче Кадрия ханым Идрисова җирле хатын-кызларының актив булуларын, гореф-гадәтләрне торгызуда аларның ролен билгеләп үтеп, бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән рәхмәт хатлары белән медальләр тапшырды. Кырылтайларда башка төбәкләрдә эшләп килүче ак-калфак оешма вәкилләренең катнашуы да күркәм күренеш. Татарстанның Сарман районыннан иде. Кырылтайның резолюциясе кабул ителгәндә барысы да искә алынды. Ни өчен Казан, Уфа, Оренбурны без тигез бер яслыкта күрәбез? Анда нинди шәхесләр тәрбияләнгәнлек, нинди галимнәребез? Гомумән һәрберсенә тарихчыларыбыз да, педагогик фәннәре кандидаты да менә бу турда безне анализланды. Иң төп максат яшьләр белән эшләү. Төрле проектларда яшьләр белән бергәләшеп катнашабыз, область күләм һәм дә инде халыкара күләм. Бу форумның эш нәтиҗәсе. Ул Оренбурның төрле районнарында Ак-калфакның филиалларын тагын да арттыру. Оренбурдан Фируза Абсалямова, татарлар. Чиләбе өлкәсенең Кунашак районы Бәгәрәк Тамак авылында яшәүче Сәрия Сөләймановны белмәгән кеше юктыр мөгаен. Татарстанда һәм Көньяк Уралда чыккан китапларның күбесендә аның тормышы һәм хезмәте турында искә алына. 46 ел гомерен ул татар теле һәм әдәбиятын укытуга багышлый. Сәрия ханым укучылары арасында танылган галимнәр, мәдәният һәм сәнгать әһелләре, табиблар, укытучылар бар. Быел көз аның тормышында тагын бер истәлекле вакыйга булды. Сәрия ханымны 90 яшы тулу уңайыннан һәм татар халкына тугры хезмәте өчен
Бүтін Дүния Татар Конгрессы медаль белән бүләкләде. Тулырак алдағы язмада. Сәрия Шихап кызы Сөләйманова 1929 елның 29 октябрендә Татарстанның Апас районы Шерки Пащунык авылында дөньяга килә. Бик күп авырлыклар кичерә. Сугыштан соңгы кыенлыклар, ачлык, булар барысы да аның балачак һәм үсмер елларына туры килә. 16 яшендә тулы ятим кала. Районнан 6 километр еді. 4-ші класстан башлап, 10-ші классқа қадар мен 10-ші классны бітіргенше жаяу шунда еріп оқыдым. Ашарға жоқ, киінерге жоқ, аяқта шабата, аяқ. Әуіл шабата білем, тек қорғағына басмайсың, аяғы шырай. Қой вақытта орман бойлап, бүрілерінің тізіліп шыққан вақытларында көре тұрған едік. Сәрия ханым Казан педагогия институтын тамамлап, юллама белән Чиләбе өлкәсенә эшкә килә. Кияүгә чыгып, монда төпләнеп кала. Кеше кызына 10 ай вакытта ире фаҗигаль төстә вафат була. Ә соңрак 16 яшьлек улын да югалта. Ләкин ул сынмый, тормыш сынауларына бирешми, мәктәптә укыта, тәрбия һәм иҗтимагый эшләр белән шөгыльләнә, үзешчән сәнгатьтә катнаша, җирле матбугатка мәкаләләр яза. Кызын да тәрбияләргә өлгерә Сәрия ханым. Все приходят к ней в деревне советоваться, до сих пор ученики приезжают к ней и с почестями, и спасибо. Бәгрәк тамак мәктәбендә Сәрия ханым 46 ел эшли. Татар телен һәм әдәбиятын аның тырышлыгы нәтиҗәсендә генә өйрәндек диләр авылдашлары. Һөнәр сайлаганда укучыларына Сәрия ханымның йогынтысы да зур була. Ул мине бик күпкә өйрәтте. Минең ул шул тиклем оста, шул тиклем яхшы наставнигым булды. Аның 90 яшы тулуы авыл өчен бик зур бәйрәм. Укытучысын юбилейы белән котларга танылган тарихчы археолог академик Альберт Бөрханов махсус кайткан. Гомер буе сагынып яшәде Татарстанга, вакытында миңа әйтте: "Улым, Татарстанга барып җитин" дип. Мин аның сүзен җавап җибәрдем дә. Сәрия апаның әйткән сүзләрен үтәдем һәм Татарстанда матур итеп эшләп ятабыз. Сәрия апа Сөләймановага Бүтән Дүния Татар Конгрессының татар халкы алдында күрсәткән хезмәтләре өчен медален Урал төбәгендәге Татарстан Республикасының даими вәкиллеге агзасы белән Альберт Бөрханов тапшырдылар. Юбилей уңаеннан мул табында хәстәрләнгән иде. Ул табынны кызы һәм оныклары әзерләгән. Озын-озак еллар яшәргә язсын. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Чиләбе өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Абытай авылында әдәби кунакханә. Татар авылларында, Карурман эшләрендә милләтнең рухы саклана. Нур театры Минзәләдә дә бар. 2001 елда театр группасы оештырып җибәрдем дә мен, һәм 2007 елда безгә халык театры исеме бирделәр. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Бу урында алкышлап батырлар булдырасыз, әфәрин дип кычкырасы килә. Яңа бинага күчкәннән соң Томск өлкәсенең Абытай авылы мәдәният йортының әдәби кунакханәсе үз эшен башлап җибәрде. Татарстан Республикасының Язучылар берлеге ешуга 85 ел тулу уңаеннан биредә күренекле җәмәгать эшлеклесе, тарихчы, язучы Фәүзия Бәйрәмова белән очрашу узды. Яр буенда халкың басып калды. Илен җирен ятлар тартып алды. Синең рәнҗеш 4 гасырдан артык утлы яра булып жанда янды. Үзенең иҗади темпераменты белән халыкның мәхәббәтен казанган Фәүзия Бәйрәмовага очрашуга килгән китап сөючеләрнең әйтәсе килгән сүзләре байтак иде. Кичәендә Алифба китапларын подарить иткән, бен көне буе шул букваларны миннән әйттерә, менә ул как менә бусы дигәне я дигәне я, мәйтәм как будто и краткий я ишетелгән кебек, менә шундай әйтергә кирәк, шундай әйтергә кирәк. Белмиләр балалар. Теле это многое, значит, даже незнакомый халык себя кажется родными, сплачивает сильно. Улым әйтәм, менә олсын мин беләм, мин себя объясню, который менә вот единственное число, который множественное число, который надо былай әйтергә, который шулай әйтергә. Но дальше больше. Мин уже меня уже стыдно. Мин начинаю компьютерда, уже компьютерда генә өйрәнеп башладым. Берничә ел элек Фәүзия ханым Антон Чеховның Томск аша Сахинга кадәрле узган сәяхәт маршрутын кабатлады. Һәр тукталыш яңа темаларга илһамландыра. Бу юлы да язучы яңа сюжетлар, тарихи персонажлар эзләвен белдерде. Татар авылларында, Карурман эшләрендә милләтнең рухы саклана.
милләтнең рухы шушы апаларда, аларның сандыкларында, алар үстергән балаларда, алардан язып алган дастаннарда. Бу очрашу очра хәл түгел. Сентябрьдә Томскида узган татар төбәген өйрәнүчеләр форумына Фәүзия апа рухи күчтәнешләр алып килгән иде. Себер үзе рухи байлык чыганагы, тарих чыганагы. Аны әле күпме генә шомырып алсаң да, ул төпсез дәрья кебек. Билгеле булганча, Фәүзия Байрамованың әдәби геройларының күбесе батырлар, оптимистлар, чын мәгънәсендә геройлар. Җәберләү елларында Төркиягә китеп үзләренең тамырларын саклап кала алганнар да шундыйлардан. Фәүзия Байрамованың Хиҗрат романы аларга багышланган. Әңгәмә катнашучыларны битараф калдыра алмый. 2 сәгать дәвам иткән очрашуның финалында алар халык тарихчысы, халык язучысына үзләренең зур рәхмәтләрен белдерде. Аның сөйләп торганнары прямо бәгыргә төшкән кебек. Кунакка да җылы, эшкерсез продуктив диалог хас. Жанлы очрашу, тере очрашу, алар бит ачылып сөйлиләр, язмышларын сөйлиләр. Менә мин шигырь укыганда елап утырдылар. Аларның бөтен күзәнәкләре уянды дигән сүз бит бу. Томскидан Елена Сафиуллина, Яңа гасыр каналы. Республикабызның Минзәлә, Актаныш районнары театр сәнгатенә аеруча гашыйк. Бу җирләрдә һәр авыл, һәр оешманың үз театры бар. Минзәлә районы Тау асты байлары авылында да элек-электән спектакльләр куела. Биредә Нур халык театры гөрләп эшли. Артистлар белән хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева танышты. Мин бит буйда. Менә сияк сикер. Һәр нәрсәсе яхшы. Авылда минем парчак-парчаклар бит. Һәр спектаклен халык сорап ала, өзелеп көтә, тамаша беткәч рәхмәтен әйтеп туя алмый. 2001 елда театр группасы оештырып җибәрдем дә мин. Аннары соң инде балалар тартыла башлады, зурлар тартыла, һәм 2007 елда безгә халык театры исеме бирделәр. Һәм менә шуннан соң без ел сайын Шамил Зиннуров исемендәге Идел-йорт фестивале бара бит. Ел сайын март айында без шул фестивальдә катнашабыз. 17 елда без 3нче урынны алып премиягә лаек булган идек. Әнә шулай балалар группасыннан оешып киткән театр халык дәрәҗәсенә кадәр үсә. Ныгый, ыстара, халыкны сөендереп тора. Тамашачы әлбәттә комедияләрне аеруча үз итә. Бу сәхнә әсәре дә тулаем уен көлкеле хәлләрдән тора. Капчыктагы Мәхфия исемле комедия. Авторы Данил Салихов. Мин инде кичкенәдән үк театрда уйнап үстем, чөнки әнием минем зав булып эшләде инде. Яңа Айман дигән авылда, Минзәлә районында. Шуңа күрә инде мине һәр вакытта рольләр бирә торган иде миңа, һәм театрда катнаштым инде. Рузилә ханым үзе мәктәптә балалар укыта. Үземнең укучым белән уйнадым инде. Бадиков Алмаз. Башта ниндидер бер ни бар иде, кыса бар иде, барбыр да кыенрак икән уйнавы. Соңыннан бу кысаны әзмәнә шикереп куйдык инде. Алмаз Бадиков театрга җыр аша кирип киткән. Җырлау инде минем балачактан. Без инде садикка йөргәндә үк идеяда әтияне җырлатадыр. Шу авылда, Бойлар авылында, Туасты Бойлар авылында туып үстем. Күңел шунда инде, театр кешесе, артист кеше, ул үзе бит инде шуңа омтыла, үзе шуны тели. Үзләре төрле һөнәр ияләре сәхнәдә күңел ишенделәр. Быел бит театр елы дип игълан ителде. Шуңа күрә безнең Минзәлә театры фестиваль без игълан иттек. Башта балалар бакчалары бөтенесе дә спектакльләр әзерләделәр. Аннары соң мәктәпләр әзерләде, аннары соң уку йортлары, бездә уку йортлары бик күп. Алар барсы да спектакльләр әзерләделәр. Аннары соң авыл клублары. Бөтенесе спектакль әзерләделәр. Менә без ноябрь ахырында иң яхшыларын сойлап Минзәләдә аларның менә шушы фестивальгә нәтиҗә ясыйбыз. Әйе, Минзәлә районы үзешчән театрлар саны буенча республикада алдынгы урыннарда. Шундый халык театрлары күбрәк булса, безнең халыкның яшәеше җәмләнебрәк, матурланыбрак китәр иде. Моның бит әле авылда спектакль кую, ул бит әле ниндидер клуб эшен генә күрсәтми. Бу безнең язучыларыбызның иҗатын, композиторларның иҗатын, шагыйрьләрнең иҗатын да без бит инде бөтен халыкка таратабыз дигән сүз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Әле күп еллар шулай илһамланып эшләргә насыйп булсын.
Лейсан Хожиева, татарлар, Тау асты бойлары авылы, Минзәлә районы. Һәр бер халыкның борынгыдан сакланып килгән шөгыле, гырыф-гадәтләре, уеннары бар. Милли көрәш безнең өчен әнә шундый мирас. Көрәшләр сәхифәсе эшен дәвам итә. Һәр атна сайын пәнҗешәмбе көн без сезне татар көрәшенә бәйле күп кенә кызыклы фактлар һәм төрле чор батырлары белән таныштырабыз. Әгәр вакыт машинасы булса, мин 1989 елның 24 декабрь көненә кайтып, Казанның Галиәскәр Камал исемендәге театрына барыр идем. Әлбәттә, бу чынга ашмас хыял, мөмкин әйбер кебек түгел. Тик телевидениенең мугҗиза кыры булуын онытмыйк. Инде икенче сорау туа: нәрсәгә шул чорга кайтырга? Һәм ник нәкъ менә 24 декабрь? Игътибар экранга. Татар театрында татар көрәше. Татарча көрәшкә рәхим итегез. Бүген бездә РСФСР чемпионаты. Камал театрындагы шушы зур залга килеп кергән сайын күңелдә көрәшебез белән бәйле матур хатирәләрем берсе яңара. 1989 елның РСФСРның спорт комитеты милли төрләр буенча көрәшләрне беренче зонага бүлеп үткәрергә карар кабул итте. Казанга бирелгән Идел буе өлкәләре вәкилләренең очрашуларын без зур сәнгать бәйрәме төсендә, спорт бәйрәме төсендә шушы театрның залында үткәрергә карар кылдык. Ул чакта бу зал шыгрым тулы. Тамашачылар арасында кемнәр генә юк. Элекке елларның көрәшчеләре, зур-зур оешмаларның җитәкчеләре, министрлар, зур-зур кешеләр. Һәм алар иртәдән кичкә кадәр шушы залда, шушы залның сәхнәсендә барган. Көрәшне ләззәт белән карап рухландылар. Шулай итеп, 1989 елның 24 декабрендә шушы залда үткән Россия чемпионаты көрәшебез тарихына бик матур сәхифә булып кереп калды. Бу урында алкышлап батырлар булдырасыз, әфәрин дип кычкырасы килә. Гаҗәп шәп тамаша булгандыр ул. 8 командадан 70ләп пәһлеван катнашканда Татарстаннан тыш Башкортстан, Чуашстан, Чиләбе, Мари Эл, Түбән Новгородтан да көрәшчеләр килә. Бәйге Татарстанның халык артистлары катнашында җыр биюләр белән үрелеп бара. Батыр, баш батыр кем булган соң диярсез? Менә ул экранда Рөстәм Гыйниятов үзе. Рөстәм Гыйниятов 1966 елның 12 августында Питрәч районы Иске Йорт авылында туган. Көрәш белән 4 класстан шөгыльләнә. 1988-1998 елларда авыр үлчәүдә иң көчле пәһлеваннарның берсе. Милли төрләр буенча РСФСРның спорт мастеры, Татарстан Республикасының атказанган спорт мастеры, Татарстан Республикасы көне уңаеннан үткәрелә торган фестивальдә 4 тапкыр баш батыр. Татарстанның 4, Россиянең 5 тапкыр чемпионы. 20 тапкыр Казан, 18 мәртәбә Питрәч районы сабантуйларының баш батыры. Муса Җәлил исемендәге призга уздырылучы бәйгенең 4 мәртәбә җиңүчесе. Әлмәттә үткән Бөтен Союз турнирында Мулланур Вахитов исемендәге призга Казанда узган халыкара бәйгедә төп җиңүче. Миңа 23 яшь иде ул вакытта. Танылган көрәшчеләр белән көрәштем. Истә калганы Рафиев Насибуллин белән көрәштек. 115 кило чамасы весым бар иде. Сәхнәдә, конечно, җайсызрак инде ул. Анда бит майдан түгел. Матлар куелган иде инде. Шулай да ниндидер каушаулык бар иде инде. Мине бик зурладылар. 127 килограммлы тәкә бирделәр.
һәм дә түбәтәй и норка шапка бирделәр. Миңа инде 54 яшь, 50 яшемә хәтле көрәштем дип әйтә алам. 50 яшемдә Мингәр Сабан туенда 110-нчы тәкәне алдым. Кеше булган вакыйга бүген тарих тормышыбызда искә алып сөйләрлек кадерле мизгелләр күп булсын. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең белән саубуллашабыз. Иртәгә инде сезне танылган язучы, җәмәгать эшлеклесе, Татар дөньясы газетасының баш мөхәррире Ринат Мөхәммәдиев белән әңгәмәгә көтеп калабыз. Сау булыгыз.